Шираттағы құтлау хатыбыз Тәжей ауылына юл тұта. Ана яши жерде бала үшін, ғұмыр бойы болып тірәге, аққан суға, янған отқа кірі, бала үшін тибе йөрәге. Бір минуттан да истен шығармай ол, ғұмыр берген сөю жемішін, жаны білән ұтайып яши ана, баласының йөрәк тибешін. Деген шигъри юллар тап килә, безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз, иң сөйкемле булган әниебез Ләйсән Фәһим кызы Мөхәммәтдиновага. Кадерле без күз нурыбыз 1971 елның 25 октябрында Татарстан Республикасының Актаныш районының Татар Суксы авылында Әхмәтьяновлар гаиләсендә көтіп алған бірінші мәхәббәт җимешләре булып дөньяга аваз сала. Мәктәпне тәмамлагач, югары Яркәйнең 86-нчы һөнәри лицейында укуын дәвам итә. Сайлаган һөнәренә тугры булып, Загат Пешепром ашханасында пешекче булып хезмәт юлын башлап җибәрә. 1990 елның матур җәй айларында Тәҗей авылының иң асыл егете Илшат Мөхәммәтдинов белән чәчләрен чәчкә бәйләп, гаилә корып җибәрәләр. Дөньялар тергезәләр. Әтиебез колхозда эшли, әниебез мәктәп ашханасында пешекче булып хезмәт сала. Кызганычка каршы, 2001 елда әтиебез безне мәңгелеккә ташлап китте. Әниебез сыңар канаты белән авырлыкларга бирешмичә, безне ике бөртек кызын аякка бастырып, Алла юлга чыгара. Кадерле кешебез, рәхмәт сиңа барысы өчен дә, шундый акыллы, олы йөрәкле булганың өчен. Сөекле әниебез, сине 50 яшьлек алтын юбилең белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Кайгы хәсрәткә бирешми, һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле, балаларыңның һәм оныкларыңның игелеген күреп, озак яшәргә насыйп булсын. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә төренеп яшә. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле, картаям дип. Шат көләш бул, сүнмә, сүрелмә, кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын. Тик син безгә багышладың, һәм бүген дә моны аклыйсың. Йөрәкләрдән чыккан назлы сүзләр, күңелләрдә булган саф хисләр, озын гомер, шатлык, ак бәхетләр, безнең сиңа әйтер теләкләр. Иң изге теләкләр белән кызларың Гүзәл Таңсылу, киявең Радик, оныкларың Элина һәм Данияр. Без дә сезнең матур гомер бәйрәмегез белән кайнар тәбрик итәбез. Ләйсән Фәһим кызы, уйлаган уйларыгыз, теләгән теләкләрегез барысы да тормышка ашсын. Алдагы көннәрдә дә үстергән балаларыгыздан җылы, ягымлы сүзләр генә ишетеп, аларның бәхетен күреп, исән-имин озын гомер итәргә язсын. Балаларыгызның җыр күчәнәше сезнең гүзәл бәйрәмегезне ямьләп, аның аерым бер бизәге булып торсын. Иртәләрен таңнар атқанда, кояш чыгып нурларын сибә, тәрәз төбемдәге гөлләремдә минем әнкәемә баш ия, әнкәй мәгәркәем минем. Мәңге син яшә, әнкәй йөрәк парам минем. Күңелләрем шулай эндәшә, әнкәй мәгәркәем минем.
булмагандыр кайчакта. Үлүшүнө тиген күмүшүнө зарланмады әнкәй бер кайчан. Әнкәй, әнкәй, бәгыркәем минем, мәңге, мәңге, мәңге син яшә. Әнкәй, әнкәй, йөрәк парам минем, күңелләрем шулай эндәшә. Рәхмәтләрне, изге теләкләрне кабул итеп ал син безләрдән. Бәхетле бул, рәхәт яшә.